Сезнең сораулар буенча. Матурым. Матурым, каравалчы миңа туры. Нишләсәң дә сиңа таба бара юлым. Матурым, иң матурым, карале син миңа туры. Нишләсәң дә сиңа таба бара юлым. Жаныма урын табалмый, сиңа гына минем күзем төште сайланмый. Мин сине күрмей тора алмыйм, жаныма урын табалмый, сиңа гына минем күзем төште сайланмый. Күзім düştü Sen ağlana men күзім düştü Матурым, иң матурым, қоларымда сенің қолың. Нишләсәң дә сиңа таба бара юлым. Қоларымда назлы кулың. Нишләсәң дә сиңа таба бара юлым. Мин
Tahir Asılgərey. Hem Ufanın en matur biyuşi yaş kızları. Bugün özünün bayramın, tuğan günün bizden bilen birge bildelevsi yaratkan yarsımız Tahir Asılgərey. Rahmat dostlar.